Мәҗлесләргә барганда менә шарфны матур итеп башка бәйләп куюның кайбер ысулын өйрәтәм сезгә. Бу мин үзем уйлап чыгарган ысул түгел, үзем дә видеолар карап өйрәндем. Шәһәр Казан укучыларына ансатырак булсын өчен, эзләп тормасыннар өчен без хәзер сезгә аны бәйләп күрсәтәбез. Чәчне җыеп куеп, бу махсус шунда ясаган тегелгән чепчик, бу чәчне резинкага каптырып, эләктереп, бирмәя, шуны чепчик киясең дә һәм әзер генә шарфның эчен эчкә таба бүкләп, тутасын шулай ябабыз. Кеп кушылыр. Шул кысып. Һәм шушында китереп бәйлибез. Шушында итеп бәйлибез. Шушы өстән калган өчен орта җибәрәсез шулай итеп. Ана зря мотор сырлар шулай. Бизәкләр калышып итеп, мөрелгән сымаграк итеп. Мотор кылып. Узып кеш куй. Һәм намазы. Баска җир тутырабыз. Юк, ул астына кертәбез. Аман сасың, шулай итеп. Шулай бетерәбез дә. Һәм шулай менә ролы чәчәк иттереп замат җыярда. Ләкин бетерергә кирәк. Бетергән вакытта ул үзенә кәкәләп тора инде, балан дип тора. Шуны моторда бер просто чәчәк алып кирәк.